Шылгуш, сыр түбінжен, тарынрам тапса туға бұл. Гулькин авылында яшәүчеләрнең олысы кешесе чуаш телендә диктант язу өчен парта артына утырды. Теләге булган һәркем республика акциясенә кушылды. Мондый чаралар белемнәрнең тикшереп калмыйча, телне камилләштерергә дә ярдәм итә диләр. Такие мероприятия, как вот написание диктанта, они сохраняют язык, объединяют людей, объединяют народ. И, наверное, это для будущего поколения очень важный показатель. Ралине Попова да үз туган телендә диктант язып карады. Иркенләп аралашу өчен чуаш телен ныграк өйрәнәсем килә ди. Я тоже хочу разговаривать на чувашском языке, как моя бабушка, как моя мама, в общем, вся моя семья. Я надеюсь, что я выучу этот чувашский язык и буду разговаривать со своей семьей. Гулькин авылында 300-дән артык кеше яши. 9 еллык мәктәптә 19 балага белем һәм тәрбия бирәләр. Әти-әниләр соравы буенча 21 елдан укыту программасына чуаш теле дәресләре кертелә. Дәресләр башлангыч сыйныф укучылары өчен атнага 3 тапкыр укытыла. Балаларның чуашча өйрәнүләрен күреп, укытучылары да сөенә. Мы в своей массе общаемся все-таки на русском языке, поэтому есть свои особенности. Особенности произношения некоторых звуков, орфографического написания. Шул рәвешле гулькинлеләр туган телдә диктант язып, үз белемнәрен сынап карадылар. Киләчәк буынга милли үзенчәлекләрне тапшыруга зур өлеш кертәләр. Адилә Брханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.